Demek gerek. Kışlı alkışlar ve karşılayalım dostlar. Yar şallı şakarı şolay mı? Şulay. Biz gittik. Monda jigitler diktor. Hayırlı kеш qadrli do'stlar, esenlarmisiz? Hamid albatta do'stlar, bizning Totar KVN'in biz jirdan boshlarga tilaymiz. 3 4. Синен bir нәрсәдә булмый сорарга. Сине дә бөтенәй берне кашырасың. Акчаларны яшерәсең носкига, Мишәр кызы. Рәхмәт. Рәхмәт дуслар, башлап җибәрәбезме? Беренче ситуация, шәһәр егете, беренче тапкыр көтүдә. Давам итәбез. Ике матур, гламур кыз клубка җыеналар. Фира, зучушка, как халлар? Ты чё, бизәндең шулай? Ну, конечно, бизәндем, инде бит клубка барырга кирәк. Фира, мен бит әле бизәнмәгән айда, мине дә бизә. Нинди бизә, вакыт юксы, киттек, Ты давай. чё, мен маймыл булып барам шулай клубка, син нәрсә? Давай бизә мине. Ну, ярый, әйдә, демо-версия. Точно, демо-версия. О, нормалек. Все, әйдә, маймыл, киттек. Улым, О, нәрсәни? улым, бүген бит әбиеңнең туган көне. Әйе. Кутладыңмы? Юк әле, Сың әйдә, хәзер кутла. шалтыратам. Кутла, онытма, давай. Алло, әби, туган көнең белән. Рәхмәт, анагым, рәхмәт. Сиңа да бәхет, шатлык, озын гомер, бәхетләр, гомерләрең бәхетле, шомырттай ныклы сәламәтлек бирсен сиңа. Бабаең да көтеп тора, көн сайын мунчалар ягабыз. Алла бирсә, Алла ярдәм бирсә сиңа матур гына татар кызы табып, бездә матур гына никахлар укытып, беренче кызга Гөлфинур, икенчесенә Бибинур, өченче улыгызга Джеки Шан дип кушсагыз да без каршы килмәсбез. Ярар, улым, без әле күзлек ташладым әле, сине көтәбез. Качан кайтасың инде, улым? Нәрсә, улым? Әбиеңне кутладыңмы? Юк, ул мине котлады. Алло? Улым, өзелде әле нәрсәдәрен бит связь тотмыйм. Бабаңа сөйләс, бир хәсиял. Қадірлі достар, ауыл темасын дәвам етәбіз, күз алдына китерегіз. Тәжрибәлі, үлкен, көтүші, улын көтү көтергә өйрәтә. Каралы нинди сүзләр була бу? Улым, кирәле монда. Мин 15 ел инде көтү көтәм, әйме? Мин вообще мощный, профессионал мин көтүче. Менә бу шабырханы күрдеңме? Трофейный, титульный, председатель бүләк итте туган көнгә. Кара, мастер-класс күрсәтәм хәзер. Монсы Газин урныкы. Теге тамшасыз, әйме? Монсы теге сакаллы Харисовныкы. Җилемлесе. Әйе. Вот беләсең син әтей. Анаңны сібірейм! Монсы әниең ашарга алып килде, әйдә ашыды. Мындай хәлләр булгандыр сезнең. Ярый, дәвам итәбез, дуслар. Күз алдына китерегез. Рәшит абый Шамкай яшь вакытында клубта ничек кызлар белән танышкан. Киттек. Менә кодированный мужиклар бар бит, әйме? Бар инде бар. Менә кодированный эшсә нәрсә булыр микән?
Фәрит үшіме. Фәрит! Фәрит, нәрсе болды, Фәрит? Фәрит! Фәрит! Су! Су! Қазір су! Жүнне бішірге дай бермей қаралым ма? Фәрит, су! Су! Как раз болды бұл. Devam etemiz dostlar. Siz bilmeysizdir, lekin mine Qozonda yashi eng oshiq ko'ngilli taksist. Сәлем, Шибәркәй. Исәнмісіз? Нәрсе басып тұрасың? Автобус күтіп тұрам. Урамда салқын бит, әйдә өтер. Яраймы не? Әлбәттә, мен бит таксист. Ярар. Қайда сен, аматырым? Кварталға. Кварталға, менің яратқан квартал. Кеттік. Только менің ақша жоқ. Шибәркәй, ақша керек түгел. Мен бит ең ашық көңілі таксист. Міне, келіп те жеттік. Нинди матур урман. Білән, бұл бит квартал. Достар, білгеніңізше, военкоматта көп хәлләр болғалы. Міне, бір хәлләрнің бірсі енді бұл военкоматта окулиста болған хәл. Гөмірім, шолай узарма. Следующий. Тук-тук-тук, здравствуйте. Между прочим, не здравствуйте, а исәнмісіз. У меня здесь аура татарская. Как зовут тебя? Иван. Ох, электың маржушка. Что Раздевайся, вы- говорю. что вы говорите? Раздевайся, говорю. Издеваетесь, что ли? У окулиста раздеваться не буду я. В армию, что ли, хочешь? Давай. Every night in my dreams I'll feel you. Да ладно, ладно, я шучу, что ты. Одевайся обратно. Вон там на подоконнике, видишь, огурчик лежит. Огурчик, огурчик, каяр. Каяр в рот положи. Огурчик в рот положи. Издеваетесь, что ли? Не буду я ничего ложить. В армию, что ли, хочешь? Вот это какая буква? Н. Огурчик обратно в рот положи. Какая буква? На. Правильно, nga. Я вас научу русскому, татарскому языку. Nga правильно говорить. А теперь давай мне какую-нибудь татарскую песенку спой. Давай. Ты Я не знаю татарских песен. Давай я тебе помогу. Гөмерем шуляюз. В армию, что ли, хочешь? Гөмерем шулай узармагел, сине генә көтеп, ялгызым өстәл. Заткнись. Все, Идрис, иди сюда. Вообще-то меня Иван зовут. В армию, что ли, хочешь? Нәрсә, брат? Так, Идрис Сайфетдинов. Петров. Сайфутдинов, правильно. Идрис Сайфутдинов, ты тупой маймон, точка, мэ. А что это вы обзываетесь? Потому что так и есть. Окулист на втором этаже, я вахтер. Достар, ахырда әйтәсе килә иде. Менә күптән түгел генә Акбарс Сибирь командасына җиңелде. Авызыңны Сибирим.
Рәхмәт. Татарча КВН. Көрüşürüz Жауап. әле. Жауап юмор төркеме егетләре.